татар милләте милләт буларак саклап калыр өчен һәм үсәр өчен без инде милли оешма буларак үзебезчә килгәнчә эшләргә тиешбез. Кемдә әгәр дә халык әйтә алмый икән үз сүзен, без әйтә алырга тиешбез, чөнки безнең арада нәкъ сүз әйтә ала торган халык җыела. Инде мәсьәләләр күп, проблемалар күп, милләт буларак проблемалар күп. Шул ук мәгариф өлкәсенә карасак, мәгариф системында үзебез булдырылганча эшләргә тиешбез. Булган хакимияттән таләп итәргә тиешбез. Ул да мәгариф турындагы законнарны дөрес итеп кабул иттереп, дөрес итеп алны үтәвен таләп итсен. Башка мәгариф системасына кергән төрле оешмаларда, шу мәктәпләр, институтларда. Аннары инде без ике теллек өчен көрәшергә тиешбез. Әлбәттә, ике телен дә тигез хукуклы булуы өчен көрәш алып барырга тиешбез. Безнең төп максатларыбыз шул. Без менә кырылтайлар, җыелышларда, конференцияләрдә төрле документлар кабул итәбез, мөрәҗәгатьләр һәм аларны инде Татарстан дәүләт җитәкчеләренә җибәрәбез. Менә бу хатлар безнең барып җитә микән ул Татарстан җитәкчеләренә, юк микән? Минем белүемчә 90-нчы елларда безнең кабул иткән документлар дәүләт җитәкчеләре Татарстанның әле танышалар иде, укыйлар иде. Без моның турында хәбәрдар идек. Ләкин 2000-нче еллардан инде вазгыять кискен үзгәрде. Бигрәк тә бу президент аппараты булып Камалтынов килгәч, исеме ничек әле аның, Юриймы? Безнең хатлар инде президентка кирми башлады. Милли мәсьәлә белән генә түгел, минем социаль темалар буенча да язганым бар хатлар президентка, ул хатлар да аңа кирмәде. Ләкин менә хәзер шул Камалтынов урынына татар кешесе килде президент аппаратына, бәлки вазгыять үзгәрер дип уйлыйм. Ләкин үзгәрсә дә, үзгәрмәсә дә безгә ничектер уйларга кирәге, үзебезнең кабул иткән документларны Татарстан президентына, Татарстан Дәүләт Советы рәисенә җиткерү, ничектер бирү турында уйларга кирәге. Азатлык татар яшьләре берлеге буларак, без дә эшчәнлегебезне арттырырга тиеш дип уйлыйбыз. Һәм яшьләр арасында күбрәк пропаганда эшен башлап, безгә җәлеп итү юлларын табып, эшләргә, эш итәргә кирәк дип уйлыйм. Яшьләрне кызыксындырып, безгә кертеп җибәрергә кирәк. 50-60 елларда 20-нче гасырның шул вакытта беренче масса күләм катнаш никахлар оеша башлый. Һәм бүген без шуны күрәбез. Катнаш никах бүген табигый нәрсәгә әйләнде. Катнаш никахтан туган балаларның балалары туды. Әгәр катнаш никахтан туган балалардан без татарча сөйләшүче буын үстерергә теләгән булсак, аларның балалары инде бөтенләй дә татар булмый, аларда теге татар әсәре калмый дигән сүз. Менә хәзер без шундый чорга килеп кирдек. Хәзер катнаш никахтан туган балаларның балалары үсеп җиттеләр. Инде тагы да бер чорны үстәсәк, бер буынны, димәк киләчәктә мондый кешеләр хакимияткә килергә мөмкиннәр, гомумән идарә системасында булып, без алардан үзебезнең мәнфәгатьләрне таләп иткәндә дә алар тарафыннан аңлау булмаячак. Бу бик аяныч хәл. Мин моны һәрберебез өчен әйтеп куям. Безнең вазгыять тагы да катлаулана. Әгәр без элек коммунист калдыклары белән көрәшкән булсак, үзебезнең милли мәнфәгатьләрне алга сөргәндә, хәзер инде без үзебезнең татар эшендәге яңа килгән проблемалар белән көрәшәчәкбез.